Біздің конгрессқа 30 ел, мен өзім Челябі өлкесінде туып өссем де, ләкин һәр вақыт Қазанға ұмтылдым, чөнки менің оқытушым, татар тілі оқытушым Сәрия апа Қазаннан, Апас районынан туып өскәч, һәр вақыт әйтә торганы, менің якташым Абилов Шакир абый да әйтә торганы, Қазанда яшәр. Хатип Миннеголов безнең меңа 6 класста укыганда Челябі өлкәсендә фольклор экспедиция белән килгәндә әйтә торганы Казанга дип. Шуна менің тормышым шулай килеп чыкты. Институтны бетергәч, мен чит төбәкләрдә яшәргә туры килде. Армияда хезмәт иттем, Афганистанда һәм Төркменстанда яшәдем. Беренче съездны мине инде Сабировның имзасы белән чакырылган хат килде. Мин Мәскәүдә идем, ул вакытта командировкада, аспирантурада, диссертация яклап йөргән вакытлар туры килде. Диплом алырга килгәнем, шуна миңа хат та килеп төште. Ул вакытта мине без ике кеше, берсе Арчадан туып үскән җигет, Төркменстанның делегациясы булып, без икебез монда килдек. Беренче тапкыр Шәһри Казан редакциясына безне чакырып, безгә матур итеп Татарстанның гербын бүләк иттеләр. Миңа ул бик психологически зур начар булды. Хәзер безнең Талгат бар бит эшләүче конгресста, ул вакытта Татарстан яшьләр газетасында эшләгән. Ул миңа беренче номерны бүләттек. Мен ул газетны Төркменстанда күп китапларны сатып ала торган идек. Казанга заказ буенча. Һәм 1992 елда без монда беренче тапкыр Казанга килеп, Казанны күреп, мен 91 елда булдым әле монда. Килеп киттем Казан белән танышып. Ул вакытта Казан әле хәзерге шикелле матур түгел әле. Беренче тапкыр реставрациялар, чистарту, суверенитет заманасы. Безнең инде Татарстанга біз рухлы бик килеп кызыксыну. 92 елда безнең делегат буларак безне алып киттеләр Болгарга теплоходта барганда безнең инде атаклы артистлар Бик Тагиров, Хам Ибрагимова жырлап матур татар җырлары. Ул вакытта инде бик көчле суверенитет вакыты, без күрә торган Иделне киткәндә корабльләр Татарстан флагы белән, Россия флагы белән бик кызык сөйләшүләр булды. Болгарны күреп кайттык һәм шул съезддан соң мен кайтып, беренче съезддан соң бөтен дөнья татар конгрессының делегаты буларак, мен кайтып Төркменстанга үзем уйлана башладым. Миңа бер Азәрбайҗан иптәшем әйткәни, нигә син чит илнең тарихын өйрәнеп йөрисең? Мин бит үзем Урта Азияда яшәдем. Һәм Урта Азия, Иран, Афганистан тарихы белән шөгыльләндем һәр вакыт. Сезнең татар тарихы бик бөек, аны да өйрәнергә безгә кадрлар килеп. Мин монда кайтканда Татарстан фәннәр академиясендә сөйләшүләр булды. Мирфат Закиевич һәм башка галимнәр белән Абрар Каримуллин ул вакытта исәне ул әйтте. Әйдә, дустым, кайт инде безгә. Мин чынлап та 92 елда делегат буларак шуна Мәскәүгә күчеп, Мәскәү аркылы 94 елда Казанга күчә башладым. Һәм безнең тел, әдәбият һәм тарих институты ел вакытта Галимҗан Ибраһимовның исемен Мирфат Закиевка кердем. Ул әйтте: "Син татар җигетеме?" дип. Мин әйттем: "Татар булмасам, монда нәрсә эшләп йөрим?" Шулай дип ул мине әйтте: "Мондай җигетне эшкә алабыз" дип. 94 елда монда кайтып, мин беренче булып Иске Казан тыюлыгында музей-заповедник Камаевада эшли башладым, директорның урынбасары, һәм 94 елда безне шул институтка, Ялига эшкә алдылар. Шунда минең менә эшләрем башланды, һәм 95 елда беренче тапкыр без Биектауда матур гына конференция үткәрдек. Заказание проблемы истории. Аны Рустам Нургалиевич Миннеханов ул вакытта җитәкче. Минең бүген монда булганда да әйттем. Ул китапны без яшел төсле заказание проблемы истории, шуннан очерки истории Высокогорск районы дигән бик матур китап чыгардык. Менә шулай итеп мин Татарстанда кайтып беренче төбәкчеләрнең конференциясын үткәргән. Аның инде сәбәбе безнең инде Рустам Нургалиевичнең ярдәме аркылы үткәрелгән иш. Шуның өчен менә хәзер мин Татарстанда җырлап инде монда өйрәндем. Яшибез, бәхетле булып, төрле вакытлар була, ләкин әйтәсем килә, менә бу төбәкчеләр белән хәрәчләгәндә, галимнәр белән, тарихчылар белән бөтен институтларда яхшы танышбыз, университетта эшләдек күпме еллар. Әйтәсем килә, 200-дан артык без төбәкчеләрнең конференцияларын үткәрдек, 6 форум үткәрдек. Шуны әйтәсем килә, менә мин монда ул вакытта кайтмасам, мөмкин бу алары булмас иде. Шуның өчен шатланып әйтәсем килә, татар халкына һәм республикабызның Татарстанга хезмәт итеп, безнең тарихны өйрәнеп, китаплар чыгарып, менә бүген генә санап чыктык, без күргәзмә куйганда китапларны үземнең кулым белән, үземнең коллегалар белән эшләгән 64
жыйынтык чыгарганмын икән. 40-ка якын китап, мәкаләләрнең саны юк инде. Аны төрле газетлар белән эшлибез. Әлдә безнең иш бара. Алла Тәгалә менә хәзер инде яңа безнең съезд, зур съезд була. Ул съездның делегатларына бөтенесендә яңа кешеләр булачак. Безнең кемнәр беренче съездда булган, ул күп түгел. Без ул вакытта Төркменстан делегаты буларак 2 кеше генә барыйк. Хәзер икебез дә монда Татарстанда яшибез. Минем иптәшем ул Харвардчада яши, достым Чаржоу Төркменабад шәһәреннән. Менә шундый хәлләр, шуның өчен Татарстанга хөкүмәтенә, безнең татар халкына, безнең Татарстан Республикасының җөмһүриятенә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Минем инде язмышым һәр Татарстанда, гомер буе Татарстанда гына түгел, без тырышабыз эшләргә Башкортстанда, Урал төбәгендә, Идел буе төбәкләрендә, Үзәк төбәкләрендә, Себергә барып җитеп, чөнки безнең татар халкының 2 канаты бар. 2 канаты бу Татарстан һәм Башкортстан. Безнең 2 аяк бар. Бу безнең Идел һәм Урал. Идел Урал безнең инде Гаяз Хакыйданы төрле кешеләрдә язганнар моның турында. Татар халкының 2 аягы буларачак. Идел Урал, шуның өчен татар халкының киләчәге, булачагы да шул Идел Урал һәм Көнбатыш Себердә. Рәхмәт.